Сәлем, дуслар! Кыш ул аппак карлар, бәсләнгән агачлар һәм матур пейзажлар вакыты. Без сезнең белән бүген үзенчәлекле пейзаж ясарбыз. Бу рәсемне ясар өчен безгә гуаш буяулар, пумалалар, стакан белән су, мамык таякчыклар һәм ак кәгазь бите кирәк булачак. Иң элек без рәсемнең фонын ясый башлыйбыз. Без аны бик үзенчәлекле итеп ясаячакбыз. Ак төсне алып, уртада әйләнә ясыйбыз. Аннары аңа зәңгәр су төсне кушабыз һәм әйләнәбезне дәвам итәбез. Менә шундый зур спираль рәвешенә китерәбез. Ак төскә зәңгәр су төсне, зәңгәр су төскә зәңгәр төсне кушабыз. Аннары куе зәңгәр төсне алып, эшебезне дәвам итәбез. Кара төсне алып, фоныбызны ясап бетерәбез. Рәсемнең аскы өлешен тулысынча кара төскә буйыбыз. Дуслар, безнең фоныбыз әзер. Хәзер без аны киптереп алабыз. Ә ул арада әйдәгез әле видео карап китик. Шыршы, нарат, ак шыршы, эрбет, артыш, кипарис – бу агачларны без ылыслы агачлар дип атыйбыз. Аларның яфраклары урынына яшел һәм очлы ылыс бөртекләре үсә. Мондый агачлар көз көне ылысларын кыйып бетерми. Шуңа күрә җәен дә, көзен дә, кышын да, язын да ямь-яшел булып кала. Ылыслы агачлар безнең планетабызда бик күп еллар элек, әле җирдә кешеләр яшәмәгән вакытта ук барлыкка килгән. Мәсәлән, Швециядагы Карттикко дигән чыршыга 10 000 яшь. Ылыслы урманнар бик күп бөҗәкләр, хайваннар һәм кошларның өе дә әле ул. Кырмыскалар җиргә кыйылган ылыс бөртекләреннән зур оялар төзи. Аюлар сынган яисә киселгән чыршы төбендә өн казый. Тиен ылыслы агач куышында оя кора. Тукран чыршы яисә нарат күркәләрен һәм кайры кортларын, ә пошый яшь нарат ботакларын ашый. Кыртышканы күркәләрдәге орлыклар белән туклана. Кышын ылыслы урман хайваннарны һәм кошларны салкыннан саклый. Шукыр дигән кош мәсәлән, кыш көне куе чыршы ботакларында оя кора һәм бала чыгара. Ә куян салкын бораннардан яисә ерткыч хайваннардан саклана. Ылыслы агачларның кешеләргә дә файдасы бик зур. Нарат йортлар һәм зур кораблар төзү, йорт җиһазлары ясау өчен менә дигән материал. Ылыслы агачлардан уенчыклар һәм музыка уен кораллары ясыйлар. Кәгазь һәм карандашлар, теш пастасы, сабын һәм кремнар җитештерәләр. Ә тагын ылыслы агачлар бик яхшы ягулык. Ылыс бөртекләрендә һәм күркәләрдә салкыннан саклый торган С витамины бар. Алардан дарулар ясыйлар, татлы кайнатма пешерәләр. Достым, синең гәрәбәдән ясалган бизәнү әйберләрен күргәнең бармы? Бу кыйммәтле минерал ылыслы агачларның катып калган сумаласы ул. Тәмле исле матур чыршыны яңа елның иң төп бизәге дип саныйлар. Шулай да без сиңа бәйрәмгә ясалма чыршы сатып алырга киңәш итәбез. Чөнки агачны кисүе генә җиңел, ә үстерүе бик авыр. Зур булмаган бер чыршы үстерү өчен 10-15 ел вакыт кирәк. Дуслар, безнең видео сезгә ошагандыр дип уйлыйбыз, ә без дәвам итәбез. Ак төстәге гуаш буяуны алып, чыршыларны ясауга күчәбез. Пумалабызны астан өскә таба хәрәкәтләндерәбез. Мамык таякчыкларны һәм ак төстәге гуашны алып, куар бөртекләрен ясыйбыз. Мамык таякчык безнең рәсемдә бик матур эз калдыра. Дуслар, безнең рәсемебез әзер. Менә шундый матур кышкы пейзаж килеп чыкты. Без аны гуаш буяулар, пумалалар һәм гап-гади мамык таякчыклар ярдәмендә ясадык.